Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты студияда мин Румил Карамиев игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Бүгін Шолыда соқшыл жетіштіру бойынша екінші халықара фәнни ғамәли конференция өтті. Аның ішінде Татарстан президенті Рустам Минниханов катнашты. Конференцияда яңгыраган ең мөһим тезисларны Ләйсән Ханова билгеләде. Зяб һәм ГЭС бистәләрен тоташтыручы маршрутка киткән. Икенче санлы яңа автобуслар хәрәкәтен хәбәрчебез күзәтте. Эшне вагонда эзләделәр. Шәһәр буйлап бүген үзенчәлекле трамвай йөрде. ЗАГСка бер кайчан да соң түгел, бүген озак еллар бергә яшәүче парларны хөрмәтләделәр. Дөньяның төрле почмакларында төшерелгән 200дән артык эш куелган. Фоторәсемнәр күргәзмәсе нәрсә белән җәлеп итә? Хәбәрчебез белеште. Соқшыл жетіштіру балалар бақшасынан ук башланырга тиеш. Шулай ук Татарстанның төзелеш тармагында да тәртипсезлеккә шик куярга вакыт. Бүген Чаллыда узган икенче халыкара конференцияда Татарстан президенты Рустам Минниханов шулай дип белдерде. Соқшыл жетіштіру чыгымнарны киметү һәм нәтиҗәлелекне күтәрү темасына багышланган әлеге чара КамАЗда оештырылды. Бу очраклы түгел, чөнки автогигант иң беренчеләрдән булып программаны тормышка ашыруга алынды. Конференцияда яңгыраган иң мөһим тезисларны хәбәрчебез Ләйсән Ханова билгеләде. Our task is really to optimize our global supply chain. Конференцияда Германиядан һәм Япониядән Россиянең 18 төбәгеннән килгән 400дән артык вәкил катнашты. Максатлары эш нәтиҗәлелеген күтәрү һәм чыгымнарны киметү юлларын бергәләп эзләү. Аның кысаларында соқшыл жетиштирү буенча икенче бөтен Россия олимпиадасы да оештырылды. Ә инде халыкара чараның КамАЗда узуы очраклы түгел. Программа иң беренчеләрдән булып нәкъ менә биредә тормышка ашырыла башлады. Нәтиҗәдә 2006 елдан бирле 32 миллиард сум акча янга калдырылды. Бүген инде автогигантта соқшыл жетиштирүнең чираттагы этабына турында сүз бара. Без Россиядә беренчеләрдән булып 3 югары уку йорты белән килешүләр төзедек. Алар соқшыл жетиштирү юнәлешендә магистрат белгечләре әзерли. Шул рәвешле КамАЗ фәнни гамәли эшчәнлек өчен мәйданчык ача һәм без бу өлкәдә эшләүче аспирантларны хезмәттәшлеккә чакырабыз. Чыннан да соқшыл жетиштирү шартларында эшли алырлык кадрлар кытлыгы проблемасы конференцияда кызыл җеп булып сузылды. Предприятиеләр алар белән нибары 20%-ка тәэмин ителгән. Как вы понимаете, должна опережать. Кадрларны әзерләү предприятие үсешеннән алдан барырга тиеш. Вуз тәмамлаган белгечләрне кабат укыту, эшкә өйрәтү өчен яңа күпме акча һәм вакыт сарыф ителә. Яңача фикерләүче соқшыл производствода эшләргә күнеккән кадрлар кирәк. Ә моның өчен соқшыл жетиштирү программасын балалар бакчаларыннан, мәктәп эскәмияләреннән ук башлау зарур. Татарстан президенты Рустам Минниханов конференция барышында ук җаваплы министрлык түрәләренә аның юлларын эзләргә күрсәтмә бирде. Шулай ук президент төзелеш, юл хуҗалыгы һәм муниципаль оешмаларда әлеге программаның актив тормышка ашырылырга тиешлеген билгеләде. Те процессы, которые вы отрабатываете, они применимы во всех сферах. У меня появилось огромное желание несколько навести порядок в строительном комплексе. Вот Борис Ростехнадзор сидит, там бардака столько, что бережливое производство не помешало бы. Конечно же, это бюджетная сфера, это наши государственные, муниципальные учреждения. Бүген Татарстанда 160-тан артык предприятиедә лин технологияләр кулланыла. Белгечләр әйтүенчә, бу продукцияның үз кыйммәтен киметергә, көндәшлекне арттырырга мөмкинлек бирә. Программаны бөтен коллектив белән тормышка ашыру кирәк. Тик шунысы бар, яңалык еш кына кадрлар арасында ризасызлык уята. Пленар өлеш төгәлләнгәннән соң конференцияда катнашучылар заводларда булды. Алар биредә соқсыл жетиштирү программасының тормышка ашырылуы белән танышты. Шулай ук төрле юнәлешләр буенча түгәрәкселләрдә катнаштылар һәм бөтен Россия олимпиадасында җиңүчеләрне дә бүләкләделәр. Ләйсән Ханова, Дмитрий Речеев, яңалыклар. Дәвам итәбез. Икенче маршрутның яңа шәһәрдә йөрүен күреп, шәһәрдәшләр гаҗәпкә калды. ГЭС белән ЗЭП бистәсен тоташтыручы транспорт юнәлешен үзгәртте. Әлеге маршрут хәзер нинди юнәлештә йөри соң? Иске шәһәргә ничек барып җитәргә безнең хәбәрчебез ачыклады. Яңа һәм иске шәһәрләрне тоташтыручы маршрутлар шактый, ә менә ЗЭП һәм ГЭС бистәләрен бәйләүче автобуслар бик сирәк йөри шәһәрдәшләр. Шуңа күрә шәһәрдәшләр берничә транспортка күчеп утыра, көн саен шулай йөрсәң кесәгә дә суга диялар. Теге якка чыгам, 109-га утырам, аннары бумажник остановкасына чыгам, аннары подземный переходны үтәм, аннары утырам автобуска менә шулай. Монда
Икенче автобус йөри бугай, ну сирәк. Элек йөри, хәзер белмим вообще. Элек ГЭС белән ЗЭП бистәсен 2-нче һәм 6-нчы маршрут газельләре тоташтыра иде. Хәзер бары тик 6-нчы маршрут кына калды. Барлык 2-нче номерлы газельләр 6-нчы номерлыга алмашынды. Яңа таләпләр буенча 6-нчы маршрут СПТУ тукталышына кермичә ит комбинатына китә. 6-лы газельләре әллә нигә бер узады шәһәрдәшләр. Шуңа күрә ГЭС бистәсенә кадәр ничек барып җитәргә дигән сорауга төгәл җавап бирүче булмады. Ну, автобусны узак көтәргә ГЭСка. Без трамвай белән йөрибез. Мин көтеп тә тормыйм, мин трамвайга төшәм сразу. По привычке уже, потому что редко йөриләр. Бывает, но редко. ГЭСка автобуслар була, әмма бик сирәк ярты сәгать үтә, хәтта газельләр дә һәр ярты сәгать саен гына килә. Шәһәрдә җәмәгать транспорты хәрәкәтен Санкт-Петербург белгечләре өйрәнде. Алар тәкъдиме буенча маршрутларның юнәлеше үзгәрде. Хәзер яңа автобуслар өчен электротранспорт муниципаль оешмасы җавап бирә. Бирдә ГЭС белән ЗЭПны хәзер нибары бер 6-нчы маршрут кына тоташтыра дип аңлаттылар. Бу маршрут буенча шәхси эшмәкәр газельләре хезмәт күрсәтә. Это 6-й маршрут. ЗЭП белән ГЭСны 6-нчы маршрут тоташтыра. Ул махсус карар нигезендә йөри. Аның схемасы башкарма комитет сайтында урнаштырылган. 2-нче номерлы автобуслар башка маршрут буенча хәрәкәт итә. 2-нче маршрут исә автостанциядан кузгалып, Тынычлык проспектыннан 65-нче мәхәллә янындагы Быжраны әйләнеп, Мәскәү проспектыннан яңадан автостанциягә кайта. 3-нче номерлы автобусларның маршруты да шуңа охшаш. Алар автостанциядан Мәскәү проспекты аша 65-нче мәхәлләне урап, Тынычлык проспекты буйлап кире ГЭСка йөри. Барлык автобусларның хәрәкәт итү интервалы уртача 8-10 минут. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Эшне трамвайда эзлиләр бүген Чаллыда шундый үзенчәлекле вагонны күрергә мөмкин иде. Иртәнге 7-дән кичке 6-га кадәр шәһәрдәшләр анда бушлай йөри алды. Бирдә эш бирүчеләрдә хезмәт урыны эзләүчеләр дә бар иде. Тулырак безнең алдагы сюжетта. Гадәттә бу вагонда мәктәп укучылары өчен экскурсиялар оештыралар. Бүген биргә эш эзләүчеләр һәм киресенчә хезмәткәрләр табарга теләүчеләр җыелды. Шәһәрдәшләр арасында нәкъ шушы трамвай килеп җитүен махсус көтеп торучылар да бар иде. Иртәнге 9-нчы яртыдан бирле вагонны көтеп тордым. Кайчан килеп җитәр, нинди булыр икән дип уйладым. Трамвайда пешекчедән алып ритеп ябыштыручыга кадәр һәр төрле һөнәрне табарга мөмкин. Вакансиялар ярминкәсенең мондый төрө шәһәрдә беренче тапкыр үткәрелә. Эш бирүчеләр яңалыкны хуплап каршы алды. Без бик яхшы нәтиҗәгә өметләнәбез. Беренче тапкыр шулай трамвай вагонында хезмәткәрләр эзлибез. Алар табылыр да дип ышанабыз. Я думаю, что это очень эффективно. Әлеге проектның дәвамы булсын иде. Бу оешма предприятиеләр өчен файдалы яңалык дип исәплим. Трамвайда вакансиялар ярминкәсен оештыручылар аның дәвамлы булачагын вәгъдә итә. Бүген вагон 700 кешегә хезмәт күрсәтте. Барлыгы 100 кеше анкета туттырды. Лесенханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Балконнан профнастил асылынып тора, безнең йортның аска катында балалар өчен сөт кухнясы урнашкан. Тимер томыр теләсә кайсы вакытта килеп төшәргә мөмкин. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына ЗЭП бистәсендә яшәүче шәһәрдәшләр шулай дип хәбәр итте. Урында безнең иҗат төркеме дә булды. Коммуналчылар узган елларда давыл китергән зыянны төзәтүне дәвам итә. ЗЭП бистәсендә яшәүче Клементи Будин үзенең балконындагы фасад өчен борчыла. Җил шулкадәр көчле иде, ди шәһәрдәш, хәтта яртылаш профнастилны кубарып алган. Аста гына нәниләр өчен сөт кухнясы урнашкан. Когда раздают, это... Сөт продуктлары таратканда бик күп бәби коляскалар шунда бетонда тора. Аналары эшкә сөт алырга кирип китә. Коляскага калай төшәргә мөмкин. Анда бит балалар ята. Көчле җил шушы ук Патизда тагын 2 балкон калайын кубарып аткан. ЖЭК директоры белдерүенчә, шәһәрдәшләрдән заявканы шул ук көнне кабул иткәннәр. Тик эшчеләрне урынга бүген генә җибәрә алганнар, чөнки алар башка объектларда эшләгән. Проверили заявочку, передали службу. Заявка капиталь ремонт хезмәткәрләренә тапшырылды, чөнки фасадны алар төзекләндергән иде. Җимерелгән урынны кичә үк тәртипкә китерергә тиеш булсалар да, кичә вакыт җитмәде, чөнки башка йортлар буенча да заявкалар күп иде. ЗЭП бистәсендәге 17-06 йортына капиталь ремонт 2012 елда ук ясалган булган. Төзекләндерүне ОСК Кама төзелеш оешмасы башкарган. Әлеге компания җитәкчесе безгә купкан балкон калайын бүген салдырып, икенчегә заказ бирәчәкләрен әйтте. 3-4 көннән балкон фасады яңарачак. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Загыска бер кайчанда соң түгел, бүген озак еллар бергә яшәүче парларны хөрмәтләделәр. Дөньяның төрле почмакларында төшерелгән 200-дән артык эш куелган. Фоторәсемнәр күргәзмәсе нәрсә белән җәлеп итә? Хәбәрчебез белеште.
Компания «Нефтехим Энергоснаб». Мы строим для вас современное, комфортабельное жилье в районах с развитой инфраструктурой. Предлагаем однокомнатные и двухкомнатные квартиры в современном 17-этажном жилом доме 5104А. Возможность заказа чистовой отделки, индивидуальный подход к ценообразованию и сопровождение сделок в аккредитованных банках обеспечит вам оптимальный выбор квартиры. Телефон 77 37 14. Ярмарочный клуб представляет белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 6 по 11 октября выставочный центр Экспо Кама, остановка Форт Диалог. Оля, а что у нас там с рекламой? Даем, как обычно. Вот в прошлом месяце на 25 тысяч разместили. Так я не понял. А что так продаж-то мало? Столько денег вкладываем, а выхлопа-то и нет. Одни убытки. Все еще даете рекламу, как обычно? По старинке? А потом удивляетесь, почему эффекта нет? А могли бы заказать видеоролик у профессионалов и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы «Челны ТВ». Оперативно, качественно, профессионально. С 8 по 12 октября в ДК КамАЗ выставка-продажа «Постельное белье и одеяло. Город Иваново». Огромный выбор от эконом до элит-класса. Сіз жаңалықлар программасын қарайсыз, біз дәвам етеміз. Синоптиклар хабар етуінше, атна ақырына Йоршалыда хауа температурасы минусқа қадар түшәчәк. Юлларда қар һәм бозлау көтелә. Хауа торышы нашарлану сәбәпле ЮХИДИ хезмәткәрләре тиз арада автомобильләрнең җәйге резиналарын кышкысына алыштырырга тәкъдим итә. Шаллы автомобильчеләре тәгәрмәчләрен алыштырырга әзерме? Үзләреннән сорадык. Минем резина алдан алып куелган гаражда ята. Как миңа кирәк була, мин сразу алыштырам. Ну, куярга диләр бит инде. Куярга кирәк инде. Бездә әйтмәйләр. Безнең өчен инде бу. Бу атнада кирәк булса, бу атнада. Ну, как беренче кар ява инде. Так сразу же. Әйе, без бу атнада безнең резинабызны алмаштырабыз. Бүген әби бабайлар қабат еш кәләш белән кияү булды. Алар җитәкләшеп Загасқа юбиларлар парадына килделәр. Өлкәннәр декадасы кысаларында уңайыннан оештырылган язылышу бинасында ярты гасыр бергә яшәүче парларны хөрмәтләделәр. Озын гомер бергә яшәүченең серләре нәрсәдә? Хәбәрче бездә белеште. Яңадан кияү белән кәләш кебек, бу парларның бүген бөтенесенең дә ярты гасырлык алтын туе. Кемнеңдер бергә яшәүенә 55 ел Зөбәрҗәт туе. Шул кадәр гомернең бергәлеге бик җаваплы эш дип җавап бирә Лутфуллиннар. 1965 елда өйләнешеп, Актанышта 7 ел яшәгәннән соң эш юлламасы буенча Чаллыга күченәләр. Сәхия апа укытучы, Фәрит абый күп еллар Комдорстройда эшли. Шәһәрдә актив катнашканчы миңа почетный гражданин да бирделәр. Хәзер инде Команд җәмәгать эшләрендә катнашып, һәр вакытта да башкарган мероприятиеләрдә катнашып, шулай итеп икъаматына яшәп ятабыз. Гаиләнең 2 баласы һәм 4 оныгы бар. Оныклары әби-бабаларының матур яшәвен күреп үсә. Обязательно для меня пример. Алар минем өчен үрнәк, бер-берсен хөрмәт итәләр, яраталар. Шул гомер бергә булу ул зур батырлык. Мәхәббәт бергә яшәгән саен көчәя генә, гаилә тоткасы хатын-кыз дип саный Сәхия апа. Яшьләргә ул үз теләген җиткерә. 50 ел буена бик тату яшәдек. Менә шуны әйтә алам мин. Бер-беребезгә юл куя белдек. Бер-берләренә юл куйсыннар, гафу итә белсеннәр бер-берсен кирәк вакытта. Менә яшьләр өчен шушысы бигрәк тә мөмкин. Вак кына мәсьәләләргә дә шатнап ябышырга кирәкми, гафу итә белергә кирәк. Бүген парадта 6 парны кутладылар. Һәрберсенең үз гаилә тарихы. Тату мөнәсәбәттә озак итеп яшәү безнең зур байлыгыбыз диялар. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Шәһәрнең тарих һәм туган якны өйрәнү музеенда халыкара фоторәсем сәнгате күргәзмәсе ачылды. 4 якка дип исемләнгән экспозициядә дөньяның төрле почмакларыннан төшерелгән 200дән артык эш куелган. 50 автор арасында шәһәрдәшләребез генә түгел, Белоруссия, Казахстан, Төркия, Чехия, Босния, Болгария, Төньяк Кипрдан җибәрелгән иҗат эшләре дә бар иде. Вот здесь вот не отражено нигде, что это нету воздушной аэросъемки.
Радик Гаптырахманов фото төшерү белән 8 яшьтән шөгыльләнә. Авылларына фотографлар килгәч, аларның эшен күреп, Радикта кызыга. 8 яшендә аңа беренче фотоаппарат бүләк итәләр. Хәзер аның 20 еллык эш тәҗрибәсе бар. Бу вакыт эчендә күп сәяхәтләрдә булып кызыклы фотолар төшерергә насыйп булган. Хыялы һава съемкасы төшерү. Милеш шыпчыга бу төшерү өчен миңа саат ярым утраса булды. Шуңа 300 кадрдан шул бер кадр әзер булды инде. Фотога төшерүче ул кеше күрмәгән матурлыкны бирә белергә тиеш. Һәр фотоның эчтәлеге тарихы була. Яршаллы шәһәрен бик яратам һәм аны пропагандалау өчен зур көчемне куям ди Радик. Күпчелек 3D форматта төшерә. Мондый халыкара күргәзмәне оештыруның төп сәбәпчесе менә шушы песи. Беренче сәяхәте Париждан башланган йомшак уенчык ярты дөньяны әйләнергә җитешкән. Ул безнең талисман ди күргәзмә оештыручы. В городе у нас есть. Шәһәрдә безнең сәяхәтчеләр иҗади проект эшли. Ял көннәрендә табигатькә чыгып, махсус фотолар төшерәбез. Күргәзмәдә катнашучы чит ил фотосурәтчеләре эшләрен иң элек сайт аша оештыручыга җибәргәннәр. Андрей Веретенников аларны эшкәртеп картиналар ясаган. Биредә һәр катнашучы авторның фотосы һәм QR коды урнаштырылган. Эшләр төрле темага иҗат ителгән. Төссез фотосурәтләр белән бер рәттән су асты күренешләрендә төрле форматын күрергә була. Алга таба авторлар белән 2 иҗади очрашу булачак. Декабрьдә күргәзмә ил буйлап сәяхәткә китә. Март аенда Төркиянең Стамбул шәһәрендә булачак. Чаллыда күргәзмә 25 октябрьгә кадәр эшләячәк. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Тэквондо бойынша Татарстан тагын беренче Кама аланда үткән Идел буе федераль округы беренчелегендә безнең спортчылар командасы беренче урында булды. Тренерларның зур өметләр багламаган Мәскәүдәге Россия Опендагы көрәшендә җиңелүгә дучар булганнан соң, Кама аланындагы Идел буе федераль округы беренчелегендә безнең җыелма команда уңышлы чыгыш ясады. Николай Шепелевның округ буенча спорт мастерына норматив үтәүе тренерлар өчен көтелмәгән сюрпризларның берсе булды. Да, для меня это было неожиданно. Әйе, минем өчен чыннан да көтелмәгәнчә килеп чыкты. Беренче авыррак булды, чөнки көндәш яшь буенча миннән өлкәнрәк иде. Һәм ул тәҗрибәлерәк тә. Беренче көрәш һәр вакыт авыррак. Мәскәү һәм Идел буе округы беренчелеге турнирлары булар барысы да мөһим булган Россия чемпионаты алдыннан әзерлек эшләре. 2 турнирдан соң Татарстанның җыелма командасы баш тренеры Сергей Титкин нәтиҗәләр чыгарды һәм тагын нәрсәгә басым ясарга кирәклеген белә. Кама аланындагы нәтиҗәләр эшнең план буенча баруына чын дәлил. Команда очень дружная у нас, сыграна все люди. Команда безнең дус, уенга остарып җиткән, барысының да җиңәсе килә, бер-берсенә ярдәм итәләр. Гомумән барысы да җаваплы карый, ярышларның җитдилеген аңлыйлар. Бу өлкәннәр арасында Европа чемпионатына сайлау. Барыбыз да тырышачакбыз. Россия җыелма командасына керү мөмкинлеге бар. Әлбәттә 16 елга Олимпия циклына түгел, 20 елга беренче гариза булачак. Идел буе федераль округындагы 16 медальле Татарстан Россия чемпионатына республикадан Сочига алдан билгеләнгәнчә 16 түгел, 26 спортчы җибәрәчәк. Илсия Валиуллина, Константин Величко, Яңалыклар. Чаллы дзюдочысы Нияз Билалов Ташкентта үткән Гран-при дөнья этабында 100 килограммга кадәрге үлчәү авырлыгында бронза медальгә лаек булды. Үзбәкстан баш каласында оештырылган турнир нәтиҗәләре буенча Олимпийский спорт мәктәбендә шөгыльләнүченең 2016 елда Казанда узачак Европа чемпионатында катнашу мөмкинлеге барлыкка килде. Нияз үзенең бу җиңү белән Рио-де-Жанейрода узачак Олимпия уеннарына лицензия алыр өчен рейтинглы очколар җыйды дип белдерде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саулашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.